Сәлем кызлар, малалар. Сезне гадәттәгечә тылсымлы һәм мөгъҗизалы әкиятләр иленә чакырам. Дуслар, сезгә нинди ел фасылы ошый? Бүгенге әкиятебездә елның 4 фасылы турында булачак. Әкиятебезне башлыйбыз, дуслар. Бер вакыт кояш, елның 4 фасылы кышны, җәйне, көзне, язны үз янына чакырып алган. Һәм аларга былай дигән: сезнең кайсыгыз матуррак, кайсыгыз эштә батыррак, шуңа бүләк бирәм дигән кояш. Бүләк бит затлы икән. Уч тутырып йылдыз бирегә булган кояш. Сүзне көз башлаган. Үзегез бик яхшы беләсез. Мин басуларның уңышын җыйдым. Бөтен дөньяны алтынга күмдем. Кышларны җылы якка озаттым. Балаларны мәктәпкә җыйдым. Әллә мин эшләдем аз, дип сикереп тора яз. Мин барлык карларны эреттем. Басуларга иген чәчтем. Кышларны чакырып кайтардым. Агачларны яфрак ярдырдым. Болынларны чәчәккә күмдем. Арада иң матуры да, иң булганы да мин дигән яз. Ай-ай-ай, мине тыңлагыз әле дигән җәй. Мин дөньяны яшеллеккә күмәм. Чәчәкләр үстерәм. Игеннәрне өлгертәм, җимешләр пешерәм. Әллә мин иң матурыгыз түгелме? Дигән җәй. Бик күп түгел минем эшем, дигән тыйнак кына кыш. Мин җирне ял иттерәм. Киләсе уңыш өчен карлар ташыйм. Җирне аппакка буйым. Балаларны чана, чаңгы шуырга чакырам. Мин дә ямсыз түгел. Минем чыршыларымны, кар бөртекләремне, мамык бәсләремне яраталар, дигән ул. Тыңлап торган да кояш бу бүләкне ел фасылының берсенә дә бирегә булмаган. Әнә бөтенегезгә дигән дә ул йылдызларны күккә сипкән. Шулай итеп, йылдызларны елның бер фасылда ала алмаган. Алар һәрвакыт кышта, язда, җәйдә, көздә балкып торалар. Һәм без дә сезнең белән яз, җәй, көз, кыш ул йылдызларны күрә алабыз, соклана алабыз. Бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз!